Инде һәрбер кеше үзенең яраткан күңеленә ятышлы берәр гамәлен кылганнан соң иң беренче бит инде якыннары, туганнары, дуслары, гаиләсе белән уртаклаша менә бу клипны да инде без әзерләп бетергәч, иң беренче чиратта гаиләгә алып кайтып күрсәттем. Хатынны утырттым, балаларымны утырттым, үзем дә утырдым, дүртебез бергә утырышып карадык та, клип беткәннән соң улым миңа борылды да, улыма 5 яшь, әтей, синең тагын бер малаең бармы ди. Yok indi meytem oğlum, bu kinagana meytem düşürdük kira, anlattım yine. Hazırga gümmen bağlarını aldalağı bik jaylı bitene, lakin hazırga bağlarına bik ellerini saldalap da bulmuyor. Onlar bizge qaraganda kupka akıllırak, onlar gümmen ikinci dünyada yaşay, onlar ikinci türlü fikirlew bilen gümür kişire, onlar bizden kupka oңganırak, kupka bulganırak. Tege birey aytkan debit, ey menim kızım şunday akıllı, şunday oңgan, şunday bulgan, mektep gündeligin bir özü şunday motor itirip, şista itip, bıqta itip tuturgan. 47 sentyabrga kadar degендей. Mana şu şekilde onlar ikinci türlü fikirler bilen yaşay. Biz kichkina vaqtda bit indi bizning telefon degan ayberlar bo'lmadi. Biz internet degan ayberni umuman bilmadik narsa ekanligini. Bizning avulda endi avul balası olarak bir aqlı qaralı rekord televizori ko'rsataydi endi qarga burni bilan şatır-patır getirip ish kanal ko'chiraydi degендей bit. Anda dallanasa multfilmlarda bek ko'p tuguli. Biz kuni bo'yi uramdayıq. Bizning shunday bir g'adat bor edi. Maktabga borasi bo'lsa, ertangi soat 7da turib bizning uchun shuning qadar darajada avur ayber, lakin subota воскресенье bo'lama endi shanba yakshanba bo'lama, ertangi soat 6da shtiq qitirib o'tirasan. Шығып кетесің, абитта қайта башыйсың да, кеш белән тагын кайтып кетесің. Жай көне шулай инде, көтү белән бергә кайта идек инде. Без көне буе урамдаяк, біз аралаша идек. Күзгә күз карашып аралашаяк. Әтиләр белән, абыйлар белән, әниләр белән аралаша идек. Һәм шушы аламны инде хәзер мин үземнең улым белән дә бераз гына майтарам дигәндәй, аның белән сөйләшәм, төрле кызыклы сораулар бирәм. Берсендә балалар бакчасыннан кайтып барабыз, сорыйм инде монда. Улым, әйтәм, садикта кызлар бармы соң? Бар ди. Әйтәм, матур кызлар бармы? Бар ди. Әйтәм, Бәрәсін яратасың мısın? Яратам енді шынданы. Әйтәм, исеме ничек? Егор дей. Менә шуннан соң башка китереп суга инде. Куркытып та куя. Киләчәктә шушы Егорларын күтәреп кайтмасалар ярый үстерәп, әти мин өйләнәм дибеме? Аның бит хәзер заманасы шуңа бара. Хәзерге бит егетләрне кызлардан аерып булмый. Алар хәзер кызлар шикелле чәчләрне ясаталар, каш күзләрне буйлар, тырнакларны ясаталар, маникюр, педикюр гайреләр. Ниндидер ир атлылык сыйфатлары хәзерге егетләрдә гомумән кимеде. Хәзерге яшьләрдә бигрәк тә сугып та булмый. Мактамыйчы да булмый. Чөнки алар әйткәнемчә безгә караганда күпкә акыллырак. Алар инде аларның фикерләү сәләте башкача. Мин күптән әйтеп киләм, хәзерге заман балалары 11 классны бетереп туа дип. Һәм бу дөрестән дә шулай. Элек яшәгән урында Казанда кыш көне безнең үй каршында шугалаклар ясыйлар. Кардан, буздан таулар, ниләр шана белән шатырган. Берсендә кызым чыгып китте. Лидянкасын алды да пластмасс шанасын чыгып китте. Бер сәгатьтән соң кайтып керде бу. Шанасыз. Мәйтәм, шанаң кайда? Менә бер бабай килгән иде, оныгы белән шуңа биреп тордым. Мәйтәм, кызым, син жүләрме соң? Кем инде мәйтәм, бер белмәгән кешегә шанасын биреп калдыра. Мәйтәм, шунда кире бирмәсәләр, кайтармасалар, сүктем, рәхәтләнеп иманын алдым инде. Кирде, елады, аннан соң бераз гына җылаганнан соң инде тынычландырдым. Мәйтәм, борчылма. Кыйбатай бер түгелдер, мен әйтәм, яңасын алырбыз дип тынычландырдым, ярар. Үземнең эшләрем белән йөрим. Бер заман берәр сәгатьтән соң инде ишектә звонок яңгырый. Ачсам, теге бабай тора, кызы белән шананы китергәннәр. Мәйтәм, нинди намуслы кешеләр эләккән. Берәү булса, алып кайтыр да китерәйем. Теге, мин белмәдем, күрмәдем, кайтарып та бирмәси. Кызыны сөендереп шатландыра. Мәйтәм, кызым, чыгайда, бабайың килде. Теге чыкты да, телефоннарын бирде дә, шанасын алды да кирде да китте. Мен акылсыз дип әйтеп буламалар? Yok, şunu bilgen bit, şunu uylagан bit, fikirlegen bit. Хәзер без үзебез бит 80-нче, 90-нчы ел балалары, үзебездә хәзер әтиләр, әниләр, үзебезнең балаларыбызны шулай тәрбиялибез инде, әтиләрдән, әниләрдән алган тәрбияне аларга тапшырырга тырышабыз. Без бигрәк каты саклыйбыз, бигрәк каты яклыйбыз балаларны. Бер җирдә теге җир янәшә барганда инде ялгыш җиргә егылсалар, ой җаным, бәгыр кисәкәм, авыртмадым, нитмәдем, үзе киләбез инде тегеләр белән әйбит, җиңелчә генә тузаннарын кагабыз, авыртмадым, нитмәдем, сораштырабыз, белмим. Безгә кичкенә вакытта мондый кадер хөрмәт булмады җәмәгать. Без шулай итеп җыгылган булсак, безне иң беренче чиратта арт якадан менә әйтеп үстереп җылкып торгызырлар иде. Акайган кая барасың дип. Аннан соң мендәр каккан шикелле дөмбер шатыр китереп кагырлар иде. Затип калтыранып торгыр инде урам ортасында бит. Аннан соң инде дип теге сүз әйтергә куркып кайтып
алга таба китәйдең инде. Хәзерге балалар белән алай булмый. Юк, ярамый да. Алар сиңа хәзер законнар белән, билгеле бер кануннар белән җавап бирергә мөмкиннәр. Саклыйбыз, бик каты саклыйбыз. Бер өстәл пишмакларына бәрелмәсеннәр өчен бит резина әйберләр куялар бит инде, диван пишмакларына силиконовый әйберләр. Белмим, без кичкенә вакытта ничек кенә бәрелмәдек, ничек кенә сугылмадык, кая гына йөрмәдек, безнең кайда йөргәнне белмәделәр дә, без әйткәнемчә көне буе урамдayıq. Мин әтинең әйткән бер сүзен әле дә хәтерлим. Кичкенә вакытта ул миңа бер тапкыр булай диде, гомерем буе әлеге сүзләрне исемдә калдырачакмын. Ул миңа булай диде: "Су буена төшәсе булма. Суда батып үлсәң, бәреп үтерәм" дигән иде. Әйтеп тегеләй дә үләсең, булай да үләсең диде. Ну барыбер су буена төшәргә куркаек. Әтинең бәреп үтерүе күпкә куркынычрак иде. Һәм шуның белән мәҗәмәгать теге киемнәрне җыртсак, берәрне эшләтсәк, сразу башка беренче фикер туа бит. Әни үтерә. Менә шулай итеп тегергә өйрәндек без. Чалбарны җыртсак, берәр кофтаны, күлмәкне җыртсак, сразу өйгә шапырт кына кирәйдек тә, әнә белән җуалып чыктан, шылтыр. Кайбер егетләр вообще бәйләргә дә өйрәнделәр әле. Яшәдек, нормально, әйбәт. Бәрелдек тә, сугылдык та, исән Аллага шөкер, бер кайда китмәдек. Кичкенә вакытымда хәтерлим, Сабантуйга кайттык Балтачакларына, әниемнең туган авылына. Безнең өчен Сабантуй бәйрәме шундый зур бәйрәм иде ул. Ул иң мөһим бәйрәм иде. Иң төп бәйрәм иде. Яңа елы да түгел, туган көне дә түгел, хәтта Сабантуй. Чөнки елга ул безнең акча эшли торган бердән бер көн иде. Без шешә җыеп, шешәләрне издавать итеп, шуңа мороженое ала идек. Аннан соң инде безнең буын вагалары Сабантуйда теге бәйрәм карамый идек. Без менә әйтеп йөридек, берәрсен акчасы җып калмады микән дип. Сабантуй мәйданы булып әйбер эзләп йөридек без акча. Безнең өчен шундый кадерле бәйрәм иде ул. Сабантуйга әзерләнәбез. Кайттык Балтачка, инде минем двоюродный абыем, миннән 1 яшькә генә өлкәнрәк. Мин залда утырам, ул очып та кирде залга, палас белән шуып та китте, шаң батарыйга маңгае белән. Бөтен үй зыңгылдап куйды малай. Ну, нормальный исән, үлмәде. Ана, администрациядә эшләп утыра. Менә дигән охранник. Бер кайра китмәде. Мин дә үзем дә уйлап куям инде кайгыт. Әллә мәйтәм, миңа да бәреләсе калганмы соң инде. Бәлки мин дә администрациядә утырган булыр идем. Юк, барыбер һәрбер әтияне, безнең буынныкымы, әтияниләрнең буыныныкы, бездән соң килгән буынмы, һәрбер буынның әтиянисе инде ул үзенең баласын акыллы итеп, тәүфиклы итеп тәрбияләргә тырыша, шулай бит. Яхшы белем алсыннар дип, яхшы уку йортларына керсеннәр дип тели, яхшы эш урыннарына насыйп булсын дип һәр вакыт теләп торабыз. Менә минем кызым 3нче сыйныфта укый. Алла бирсә, февраль аенда инде 10 яшь тула, инде мин 10 ел буе әти булып йөрим җәмәгать. Мәктәптә музыка түгәрә генә йөрибез. Флейтада уйнарга өйрәнәбез. Инде ул кич белән кайтып, фатирга кайтып, флейталарын шыңгырдата башласа, бөтен күршеләр сөенә башлый минем. Тагын уйна дип стенага шакый башлыйлар. Сөенәләрдер инде.